Хәерле көн, Татарстан. Хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 6 апрель. Мин Эльза Әхмәтҗанова һәм тапшырубызның иҗат төркеме шушы сишәмбе көн иртәсендә безнең белән булган һәрбер тамашачыга хәерле, матур көн теләп калабыз. Тарих битләренә бүгенге көн нинди вакыйгалар белән кирип калган? Алдагы минутта шул турыда булыр. Берләшкән Милләтләр оешмасы тәкъдиме белән бүген тынычлык һәм үсеш өчен халыкара спорт көнен билгеләп үтәләр. Көннең максаты спортка игътибарны арттыру, спорт ярышлары, марафоннар һәм башка чаралар уздыру. Елдан стәл теннисы көнен билгеләп үтәләр. Халык телендә пинг-понг дип тә йөртелүче уен гасырдан артык элек барлыкка килә. 1988 елда Олимпия ярышларының уен төр буларак кабул ителә. 1896 елның 6 апрелендә дөнья спортында иң мөһим вакыйгаларның берсе уза. Грециянең баш каласы Афины шәһәрендә урнашкан Панатинаикос стадионында беренче Олимпия уеннары ачыла. Биредә 14 илдән 241 спортчы катнаша. Хатын-кызларга Олимпия уеннарына керү тыела. Ләтән бистәсендә урнашкан Әҗим мәчетен халык телендә яратып Нечкә биле дип йөртәләр. Казанның иң борынгы Аллаһ йорты турында без белмәгән тарих сәхифәсендә Айрат Фәйзрахманов сөйләр. Биредә Ләтәннең үзәк мәчете Әҗим мәчете тора. Ул 1887 елда төзелгән булган. Аны төзүчеләр Мустафа һәм Муртаза Әҗимовлар, сәүдәгәрләр, атасы һәм улы. Нигезендә бу Әҗим мәчетенең алгач мәчет ята иде. 1810 елда мәхәлләсе барлыкка килә. Аның турында Мәрҗани үзенең Мустафадел ахбарында яза. 1850 елда инде монда ярты меңнән артык татар бу мәхәлләгә язылган булган. Инде мәчет үсә барган сайын аңа таш бина кирәкле булган һәм 1870 еллардан бирле мондагы татарлар таш бина төзеп, мәчетне зурайтып итеп үтенечләр белән җирле хакимияткә мөрәҗәгать итәләр инде. Һәм ниһаять 1886 елда рөхсәт бирелә һәм 87 елда бу мәчет төзелә. Бу мәчет Госманлы стилендә, Мавритан стилендә төзелгән. Аның иң матур җәмигъ тарихи җәмигъ мәчетләренең берсе. Аның иң бөек манарасы 51 метр. Һәм иң шундый нечкә билле мәчет дип әйтеп була. Аның диаметрында 3 метр гына бу манараның, һәм ул шундый нәзик һәм бик югары манара итеп күренә. Һәм күрәсез аның бик матур шундый витражлары сакланган тәрәзәләрендә. Тәрәзәләр өстеннән шундый күрәсез, аны архитекторлар әйтәләр сталактиты, менә шундый сталактиклар, карнаслар, аларны шулай дип атыйлар мөселман архитектурасында. Һәм бу мәчет Аллаһка шөкер Совет заманында манарасы җимерелмәгән булган, һәм хәтта чит ил кешеләре, Казанга килүче чит ил кешеләре менә бу мәчетне карарга килгән булганнар. Һәм инде Әҗим мәчетенең имамнары атаклы Абделгафаровлар нәселе булган. Алар 1810 еллардан бирле бу мәчеттә имамнар булганнар. Һәм инде мәчетнең ябылуына хәтле 1930 елда мәчет ябыла. Бу нәсел монда имам булып торган. Әйтергә кирәк, Совет заманында бу мәчеттә киномеханикларны әзерли торган мәктәп булган. Һәм бары тик 90 елларда гына инде бу мәчет мөселманнарга кайтарыла. Мәчет каршында мәдрәсә һәм мәктәпләре булган. Менә биредә Гафария
мәдрәсәсе тора. Гафария мәдрәсәсендә бу Габделгафаровлар нәселеннән чыккан исем инде. Һәм Гафария мәдрәсәсендә шәкерт күп булмаса да 60-лап, 100-ләп шәкерт укыган булган. Монда Галиаскар Камал үз вакытында укыган булган. Һәм Хасан Гата Габаши шулай монда укыган һәм укыткан да. Ул җәдид мәдрәсә булмаган, кадим ысулы белән укыткан мәдрәсә булган, андыйлар да Казанда аз булмаган. Һәм инде монда теге кадим ысулы белән, традицион ысул белән укытырга теләгән кешеләр монда үз балаларын биргән. Әле мәчет янында үзенең теге урыны сакланып калган имам йорты бар. Шулай менә ул бер комплекс тәшкил иткән мәдрәсә, мәчет һәм имам йорты. Һәм мәчет тирәли бик матур гына шулай тарихи кыйма сакланып калган. Ул шулай 1887 елда төзелеп беткән кыйма, ул мәчетнең стиленә ошатып төзелгән кыйма булып тора. Әлеге мәчет иң матур тарихи мәчетләрнең берсе булып санала. Кызганычка каршы архитектор билгесез. 90-нчы елларда тыргызган архитектор Рафик Белал булып тора. Монда ички төзелеше дә бик матур. Күрәсез, менә шундый зәвыклы тәрәзәләр. Әле монда бик кызыклы элементы бар. Бердән-бер тарихи мәчет Казанда, кайда диварларында пәйгамбәрләр исеме язылган. Монда 15 пәйгамбәр исеме язылган. Шул исәптән Муса, Ибрахим галейһиссалам исемнәре. Күрәсез, әле менә шундый зәвыклы элементлар, төрле чәчәкле, орнаментлы элементлар монда бик күп. Һәм әйтергә кирәк, менә бу мәчетебез ул федераль әһәмияткә ия булган һәйкәл. Эфирда «Хәерле көн Татарстан» тапшыруы. Без дәвам итәбез. Беренче музыка уен коралын ул кулына 5 яшьтә үк ала. Шуңа дамы, әллә инде әтә-әнисе музыкант булгангамы, ул да гомерен музыка белән бәйләргә була. Бүгенге көндә инде нәтиҗәләре дә бар. Мәртәбәле музыкаль конкурслары лауреаты, виртуоз пианист Зөлфәт Фәхразиев бүген студиябызның кунагы. Хәерле көн, Зөлфәт, исәнмесез? Исәнмез, хәерле көн. Бик шатбыз сезне бүген студиябызда күрергә. Рәхмәт. Сез күп кенә уңышларга ирешкән яшь музыкант дип әйтик инде. Ә менә иң зур уңышыгыз сезнең күзлектән чыгып, ул кайсын атар идегез? Алар минем өчен барысы да бик мөһим. Ләкин конкурсларны алсак инде иң мөһиме булыр 2011 елда Алемания илендә беренче урынга лайык булдым. Алар белән инде акчалата премия да килде, һәм концертлар, һәм Татарстанга кайткач инде менә бик ничек әйтим, котлаулар белән каршы алдылар. Сезгә ничә яшь иде ул вакытта? 20 яшь була. 20 иде. Сез музыкантлар гаиләсеннән, шулай бит тумышыгыз белән бүгенге көндә. Әгәр дә музыкант булмасагыз, бүгенге көндә нинди һөнәр сайлар идегез? Бу һөнәр дип әйтәсе килми, чөнки минем өчен һөнәр түгел, бу хоббига күбрәк ошаган миңа бик бу ошый, һәм кичкенәдән үк инде гел музыка атмосферасында үскәч, теге выборы нет сыман дип әйтеп булырга мөмкин инде. Сез Германияда, Алманияда белем алгансыз. Һәм андагы тәҗрибәне бик кызыклы дип шулай бер интервьюда мин укыган идем, язасыз. Анда бүгенге көндә инде сез үзегездә безнең Казан консерваториясендә студентларга белем бирәсез. Менә Германиядагы булган кайсы тәҗрибәне безнең консерваториягә кертер идегез, әгәр дә мөмкин булса? Беләсең, бөтен фортепиано мәктәпләре хәзер инде бик нык кушылган дип әйтик. Һәм шуннан әйткәндә, һәр мәктәпнең үзенчәлекләре хәзер бик буталган. Шуңа күрә бу характер ягыннан әйтсәк инде, немецлар алар бик тәртипле.
Менә шул яктан тәртипне күбрәк кертәсе килә иде инде. Сезнең укытучыгыз безнең танылган музыкантыбыз, консерватория профессоры Флора Ибраһимовна Хасанова. Ул сезнең турында үз фикерен әйтте безгә, шуны бергәләп карап китик әле. Он с детства был талантлив, это было слышно, конечно. И попал он ко мне в класс, можно сказать, случайно, возможно, закономерно. Сейчас ему 27-28, да, лет 20 назад на очередном конкурсе имени Жиганова, пианистов всей республики, это серьезный конкурс, вот, он получил премию какую-то, не помню. Я была членом жюри, ко мне подошли родители и сказали: мы хотим, чтобы он учился в Казани, они в Челнах тогда жили. У вас в десятилетке, это школа при консерватории. Вот, я посмотрела на него, стоит маленький, кругленький, пухленький, вот с такими глазами, вот с такими ресницами, и смотрит на меня такими невинными глазами, очень маленький. И видно, что он любимый ребенок, ну, Иркябала, как говорят татары, да. Я говорю, родителям ответила, я говорю: а где-то он жить-то будет, где? Ну, пока в интернате. Вот тут мне его жалко стало. Я говорю: вы что? А кто же его на ночь целовать будет? Он уж такой маленький. А сегодня вы уже коллеги. Он ведь после Сегодня мы уже коллеги, да, по кафедре. Он, естественно, влился в наш коллектив. Его любят. Ему помогает все, не только я. Вот. Он молодой педагог, всего 2-й год. Зөлфәт, сез чит илдә булганда безнең татар композиторларыбызның әсәрләрен башкардыгызмы? Һәм башкарган очракта аларны тамашачы ничек кабул итеп алды? Әйе, һәр концертта безнең татар композиторларының әсәрләрен кертергә тырыштым. Һәм берничә мәртәбә хәтта концерттан соң кешеләр килеп ноталар сораган булдылар. Бик кызыксынып, бик яхшы кабул иттеләр һәм гомумән Европада төрле культуралар кушылган һәм алар бөтен яңа әсәрләрне, яңа стильләрне, жанрларны бик яхшы итеп кабул итәләр. Репертуарыгызда татар композиторларының кайсыларының әсәрләре яңгыр күбрәк? Рөстәм Яхин. Әлбәттә, минем яраткан композитор һәм бик якын аның лирикасы миңа. Бу чыннан да һәм сезнең йомшак кеше булуыгыз сезнең иҗатыгызда да урын ала икән. Бу турыда шулай безгә Флора Ибраһимовна әйтеп китте, аның холкы башкару манерасына күчә дип. Шул турыда да тыңлап китик әле. Исполнителей, как Зульфат, мало. Это не потому, что я его педагог, так. Я как музыкант говорю, как сторонний наблюдатель. В нем, во-первых, он лирик. Это тоже довольно редко. Но самое главное, что он очень искренний. Он играет, все, что он играет от души. И от сердца, и к сердцу, к слушателю впрямую доходит. Вот, он может затронуть, у него душа поет, понимаете? С детства это было. И это, конечно, очень ценное качество. И поэтому, собственно, выражать душу, не свою в данном случае, а душу композитора, тех гениев, которых он исполняет. Но это высочайшая задача, самая благородная задача и самая сложная задача. Сез үзегезне күбрәк талант иясе дип саныйсызмы? Яисә инде тырыш кеше дипме? Беренчедән талант, икенчедән тырыш. Чөнки ничек тырыш булмасаң да, синдә талант булмаса, инде бик авыр. Тагы нәрсә әйтәсе килә иде, бу тырышлык ягын яшьрәк булганда күбрәк Аңлап бетермисең бәлки. Әйе, аңлап бетермисең һәм менә хәзер инде ничә ел узгач уйлап торасың кайчакта күбрәк эшләргә дә булыр иде. Үзегезгә студентларга менә шушы фикерне җиткерәсезме? Әйе, әлбәттә. Зөлфәт, бүгенге көндә иң зур хыялыгыз ул нинди? Татар музыкасын күбрәк безнең академик сәхнәләрдә яңгырасын.
Аннары безнең татар музыкасын бөтен дөнья күләмендә күбрәк ишетсеннәр. Танытыр өчен тырышмакчы буласыз инде. Максатларыгыз бик матур, бик күркәм, хыялларыгыз барысында тормышка ашсын. Бүгенге көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен сезгә рәхмәт әйтәсебез килә. Алдагы көннәрдә дә сезне кунакта, студиябызда көтеп калабыз. Рәхмәт бик зур сезгә. Мин Эльза Әхмәтҗанова, сезнең белән хөрмәтле тамашачылар, сау булашам. Һәр көнегезне бары тик матур уй фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз.